Моңашы югалганнар да. Бу боралакмы? Боралак тавышы шундый буламы? Анан китегез. Десмонд, Нәрсә булды? чөнки мин кияүдә. Дөрес. Кызганыч. Минем начар хәбәрем. Балага узу мөмкин түгел. Син йөкле. Сәлам. Хәерле иртә, Джек. Булышыргамы? Рәхмәт. Мин шатырыгыз янынан узган идем. Джин каяда киттеме? Әйе. Ул Чарли, Хёрли һәм Десмонд белән китте. Ул сиңа кирәкме? Чынлыкта мин сине эзләдем. Мин синең йөклелек ничек үткәнен белергә телим. О, барысы да яхшы. Бераз арам, ләкин бу гадәти хәл, әйеме? Әлбәттә. Күңел булганмыймы? Бүтән юк. Кан килмиме? Нигә бу сорауларны бирәсең, Джек? Тикшерер өчен генә. Мин кайттым гына. Һәм хәлеңне беләсем килде. Рәхмәт. Барысы да яхшы. Ярар. Алло, Куан ханым, Джин? Мин Квон ханым булырга ияләнмәгән әле. димәк иялән, син хәзер кияүдә. Беләсеңме нәрсә? Мин бик яхшы җәймәләр таптым. Сиңа ошаса, мин риза. Мин хәзер өйдә. Төшкә ашка кайттым. Нәрсә? Син нәрсә уйлыйсың? Тартмалар күп, ләкин караватны җыеп куйдым инде. Нигә бу мине гаҗәпләндерми? Миңа эшкә барырга кирәк. Кич белән күрешербез. Квон әфәнде, Тыңлыйм, Куан ханым. мин сине шашып яратам. Мин дә сине яратам. Бу сезме? Әйе, мин. Сезне котлыйм. Ул шул кадәр гүзәл, Мин бәхетле. бик бәхетле. Ә сезнең атагыз Пайк әфәндеме? Пайк автомотив хуҗасымы? Бик абруйлы гаилә. Мин гаилә эшендә катнашмыйм. Ирегезнең ата-анасы кемнәр? Аның ата-анасы үлгән. Чынлапмы? Ә сез кем? Бу килешсез булыр иде. Барысы да Пайк әфәнде кызы балыкчы улына өйләнгәнен белсә. Мин беләм. Ләкин бу минем өчен алай мөһим түгел. Чынлапмы? Ул фахишә улы икәнен беләсезме? Син ничек баздың? Мин монда 3 көннән киләчәкмен. Кичке 5-тә. Сез миңа 100 000 доллар китерәчәксез. Сез ирегезне шашып яратсагыз, аны чын нәселе уятыннан коткарырсыз. Ул кем? Мин белмим, ләкин ул сине белә, дус. Исемең белән дәште. Аны күргәнем булмады. Ул уянды. Ул нәрсәләр әйтә? Су китерергә кирәк. Ярдәм итегез. Әйе.